Көнем уңышлы башлансын дип, уң якка карап эштәкәртә кердем дә, уң аяктан атлап өйне чыктым. Кара мәче юлны үткәнче дип, юлны чыктым. Инде көнем уңышлы була икән дигәндә генә каршыма буш чиләк тоткан савыя пычрады. Көнем уңышсыз икән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Минем исемем Ленар Хамматов һәм без кешеләрдә туган төрле сорауларга дини яктан җаваплар эзләячәкбез. Без подкастлар сериясен башлап җибәрәбез һәм безнең беренче кунагыбыз Салах мәчете имам хатибы, Татарстан дини нәзарәтенең дәгъват бүлеге белгече Тимергали хәзрәт Юлдашев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тимергали хәзрәт, менә мин үзем каршымда сезнең каршыда ырым-шырымда язылган кагаз чыгарып куйдым. Аларны укып, бераз гына комментарийларны биреп алырбыз. Иң беренче чиракта ырым-шырым нәрсә ул дин ягыннан? Дин ягыннан ырым-шырым дигән әйбер юк. Ул гарәп телендә татайюр дип атала. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу үзенең хадисләрендә буның турында безгә әйтеп китте. Лайса минна ман татайяр. Ягъни бездән түгел кем ырым-шырымга ышана, харафатларга ышана. Ни өчен? Чөнки бар Аллаһ Тәгалә, бар Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Кул әйт эй Мухаммад, ла юсибана илля ма катабаллаһу лана, хува маулана." Әйт син эй Мухаммад, безгә Аллаһ Тәгалә язганы гына булыр дип. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең язмышыннан узмыш юк дип бездә шундый әйтем бар бит инде. Менә шушы аятка туры килә ул. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә насыйп иткән, шул була. Нәрсә насыйп итмәгән, ул булмый. Ягъни нәрсә язылган, шушыңа без тулысынча ышанырга өйрәнсәк, безгә ырым-шырымлар беркайчан да куркытмаячак. Менә шушыңа без ияләшергә тиеш. Бу иманның шарты булып тора. Әгәр дә без ырым-шырымларга ышанып, тәкъдирне кырыйга куйсак, без кем булабыз соң шуннан соң? Иманыбыз кая була аннары? Әлбәттә, андый кешене иманлы дип санап булмый. Чөнки иманның шартлары бар, аларның һәрберсен үтәргә кирәк. Үзене мөселман дип санаган кеше ырым-шырымларны кырыйга куйырга тиеш. Һәм куйырга тиеш Аллаһ Тәгаләнең сүзен, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сүзен. Пәйгамбәрбез нәрсә ди, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, без сезнең белән карап киттек. Ягъни аманту биллаһи ва малаикатихи дигән бөтенебез дә беләбез, нашид та бар, ни дә бар, һәм аның менә иман шунда иманның бер баганасы. Кызганыч күп кеше белми. Тәкъдиргә ышану тора, шулай. Кызганычка күп кеше белми. Менә ла илаһа иллаллаһны менә бит инде без никахларда укыйбыз, халык белән дә аралашабыз, төрле мәҗлесләргә дә барырга туры килә. Алардан сорыйсың, иманның 6 шартын беләсең? Белмиләр. Ла илаһа иллаллаһны белсәләр дә әлхәмдүлилләһ. Бәлки алайса никахларда нашул ла илаһа иллаллаһны әйтергәндә бәлки шул иманның 6 баганасын да без аны әлбәттә аңлатабыз. Аны аңлатмыйча булмый. Без аны аңлатабыз, ләкин аларга аңлаткан чакта да алар юк ышанмыйбыз димиләр. Ләкин менә ахират турында сөйли башлаганда шикләнеп куялар. Бар микән ул тыңда тормыш, үлем нәүҗеле без яңадан тирелербез дип әйтүчләр бар. Теге шикләнеп куялар. Мәйтәм, шул иман шартының берсенә булса да шикләнәс икән, тәмам. Бәлки кешегә авыррактыр, мәсәлән, үзенең тормышының теге алдан билгеле булуына ышану. Ничегенде мин мәсәлән хәзер анда уң кулымны күтәрәчәкме яки сул кулымны күтәрәчәкме? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисләренә таянырга кирәк. Аллаһ шулай дип. Юк, әгәр дә бөтенләй бер тәкъдир белән генә булса, Коръән иңмәс иде. Хадисләр булмас иде. Алар да тәкъдир. Ул бит үзенә күрә бер программаны аңламаска кирәк, шул сине шулай итеп алып баралар. Ягъни Коръәндә тәкъдир, хадисләрдә тәкъдир, син кыла торган дуаңда тәкъдир. Ул программага кергән. Менә син компьютерга программаны кертең, ул шулай эшләп бара. Кай вакытта вируста кергән мөмкин, башкасы да кергән мөмкин. Ансы инде гөнаһлар әйтергә кирәк. Кешенең дөрес тотмавы, фәсадлык кылуы, һәм башкалар. Әмма ләкин әйтәсем килә, тәкъдир була бит инде ике төрле. Менә әгәр дә без ырым-шырымга туры сөйлибез икән, тәкъдир турында да сөйләргә кирәк, теге тирәнрәк дип әйтәсем килә. Әлбәттә, турыдан турышыңа карый торган тема. Тәкъдир була ул ике төрле дип әйтәләр галимнәр. Беренчесе ул лаухул махфуздагы язылган тәкъдир. Без беләбез, ул лаухул махфуз хранимый скрижаль дип тәрҗемә кылаларны, дөрес түгел. Ягъни ул китапның озынлыгы җир һәм күк арасы диләр галимнәр, киңлеге мәгъриб белән мәшриq арасы. Менә шушында язылган адәм гына түгел, бөҗәкләрдә, хайваннарда, хәтта ташларның җансыз һәм җанлы булган бөтен мәхлукатларның тәкъдире. Башыннан ахырына кадәр. Ягъни агачтагы яфракның кашан өзелеп төшүенә кадәр язылган. Барысы да язылган. Менә шушында синең гомерең язылырга мөмкин 80 ел яшәрсең дип.
Менә мәсәлән Пәйгамбәрбез саллаллаһу хадисе бар. 4 сүз турында. Фәрештә жер йөзендәге булган тақдир турында сүз бар инде безнең. Бу 4 ай үткәч Балага 4 айда 10 көн балага 4 кәлимә языла. Бикат би ризқиһи, аның ризыгы, ва аҗалиһи, аның аҗалы, кайчан үләчәге турында, һәм инде саин ау шақи, ягъни ул бәхетле буламы, бәхетсез буламы, һәм амали, һәм аның гамәле. Нинди гамәлләр кылачак? Нинди гамәлләр кылачак. Ләкин кайбер галимнәр әйтәләр, анда ләүхус махфуздагы булган тaqdir мондагы тaqdir белән килешмәскә мөмкин. Ягъни мәсәлән, монда 60 ел, анда 80 ел язылган. Һәм без беләбез хадисләрдән, кем әти-әнисенә игелекле була икән, Аллаһ Тәгалә гомерен нишәтә? Узын айта. Күршеләренә игелекле булган кешегә нәрсә? Ризыгы. Туганнарың белән, туганың белән җепселәреңне эшләсәң, гомерең ошта дигән. Гомер дә ризыкта. Менә монда карый инде. Кеше үзен ничек тота, шул тaqdirгә эләгән. Ну, шул тaqdirдә үтми барыбер. Ләүхул махфуздагы тaqdirдан үтмәячәк, әмма менә бу тaqdirгә кешенең нинди гамәлләренә карап. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу хадисләреннән өйрәнә башласаң, анда бик күп инде Пәйгамбәр саллаллаһу әйткән тaqdir турында гомумән спорлашмагыз дигән. Бәхәсләшмәгез, күферлеккә итәргә мөмкин бу. Әмма бер хадисне генә искә төшереп китәсем килә, Гомар радиллаһу анһу ялгышмасам, әгәр дә минем тaqdirimдә теге Ул Ибн Гумар. Ибн Гумар. Ул аның турында как раз әйтергә теләгән идем мин сезгә. Пәйгамбәр саллаллаһу беренчедән хадисе бар. Ад-дуа яруддул бала. Дуа ул баладан ерак айта һәм тaqdirni үзгәртә ала. Һәм Ибн Гумарның монда хадисе килә, аның тормыш юлыннан булган вакыйгасы, ул Кабатулла тирәле әйләнгәндә дуа кылган. Я Раббым, агар да мин тaqdirində язылган икән, мин бәхетсезләр җөмләсеннән, мине сөртеп бәхетлеләр җөмләсенә язсаң иде дип, дөреслектә син теләгән нәрсәне сөртәсең, теләгән нәрсәне үстисең дигән. Һәм инде Коръәннән ул аят укый. Ямхуллаһу ма яша ва юсбит. Аллаһ Тәгалә теләгән нәрсәне сөртә, һәм теләгән нәрсәне ныгыттырып яңадан язып куярга да мөмкин. Шуңа күрә барысы да Аллаһ Тәгалә кодрәтеннән, Аллаһ Тәгалә ягъфиру лиман яша ва ю'аззибу ман яша. Теләгән кешене ярлыкый, теләгән кешене газаплый. Барысы да Аллаһ Тәгалә теләгән, бөтен әйбер Аллаһ кулында. Ләкин бер әйберне әйтергә кирәк, ләүхул махфуздагы тaqdir һич кайчан үзгәрмәй. Ул ничек бар шулай. Бәлки тaqdir турында иншалла аерым бер подкастлар. Ләкин менә бу ырым-шырымга бик туры килгәнгә генә. Менә мин хәзер шуны гына әйтәсем килгән иде. Дини яктан караганда, хадисләргә караганда гамәлләр бардыр ки, алар менә шулай әйтмешли тaqdirni үзгәртә дип әйтте. Әлбәттә. Һәм безнең үзебезнең халкыбызда да менә ниндер шундый ышанулар барлыкка килгән. Алар да үзләренчә инде алар уйлыйлар. Менә булай эшләсәң тaqdir үзгәрергә мөмкин дип. Һәм алар кайберләре бер-берсе белән бик тыгыз элемтәгә килеп киткәннәр. Хәтта ки менә инде без мысынашынабыз, мысынашламыйбыз дигәндәй ырым-шырымнар да шулай барлыкка килмәгән микән. Ягъни кемдер бер-ике тапкыр ниндер гамәл кылган, ул аңа я Аллаһ Тәгаләне шулай хәйләкәр рәвешендә шулай туры китергә мәсәлән юлы уңмаган. Без сезнең белән икебез дә шул татар мөхитендә үскән һәм шушы факультетта укыган кешеләр. Без бик яхшы беләбез ул ырым-шырымнар каян килеп чыкканын. Шуңа күрә ул кешеләрнең ниндер бер тормышында бер вакыйга белән бәйле яки ниндер бер хәл белән бәйле булган хәлләр инде. Ул теге бер тапкыр була, ике тапкыр була, шулай кешегә кереп кала. Тапкыр булганда инде кешегә закон дип уйлый башлый. Закон уйлый башлый. Ул бар, ләкин безнең ата-бабаларыбызның үзенең шундый вакытта ничек тотканнар икәнен онытмаска кирәк. Без әйтеп бит инде Пәйгамбәрнең хадисе. Ырым-шырымга ышанучылар бездән түгел. Тамам. Аннан соң кыямәт көнендә 40-70 мең кеше җәннәткә керә. Шуларның берсе ырым-шырымга ышанмаучылар дигән. Хисапсыз. Да төп сорау хәзер, хисапсыз, ул әле аерым тагын бер тема. Кемнәр хисапсыз кыямәт көнендә җәннәткә керәчәк, Алла бирсә. Әмма бит менә мин әйткән шул мәче чыгып киткән, мәсәлән, бер мәсьәлә дип әйтик инде. Һәм туганнар белән үзенең җипләрен ныгыткан кеше гомерен арттыра дигән. Ягъни тaqdir үзгәртү сүз бара. Бу кеше ышана, мәче чыгып киткәннән соң аның шулай нәрсәдә начар була. Булай эшләсә нәрсәләр яхшы була. Менә алар бер-берсе белән әйткәнчә бик тыгыз элемтәдә кушылган татар халкында. Дөрес түгел. Монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аларны ничек аярыга? Шул хадисләр? Чөнки хадис, Коръән ул шәригать. Әгәр дә син берәр нәрсәгә ышанырга телисең икән, яки сине берәр нәрсә теге күңелендә әрней икән, борчыласың икән, ырым икән, дөрес түгел икән,
Син аны шариғатның мизанында үлчәп кара. Ул дөрес нәрсәме, ул дөрес түгелме? Mana şirkta Әлбәттә, ул mahallenin imamına barıp sıra. ул шариғатта бармы, ул шариғатта юкмы? Әгәр дә ул шариғат мизанында үлчәгән вакытта шариғатта юк икән, борчыласы юк. Беренчедән, икенчедән бит инде без әле аятны укый башладык, дәвам итмәдек. Ахыр хуа маулана, ул безнең тәрбиячебез. Ва алаллаһи фалятаваккалил муъминун ди. Аллаһ Таала. Ягъни Аллаһ Таалага тәвәккәл кылалар хакыйкый мөэминнәр ди. Битте. Тагы нәрсә кирәк. Әгәр дә синең тормышында берәр шундыйрак нәрсә бар икән, син куркып киттең, белмисең, хәзрәт рядом юк. У янда юк, ул кайдыр киткән, ул ярар. Ну сиңа хәзер җавап кирәк. Менә сиңа җавап. Аллаһ Таалага тәвәккәл кыл. Әгәр дә синең шушындай ни бар икән, курку дигән нәрсә бар икән, хадисләрдә бар икәнме, хадисләрдә юкмы икән, дөресме икән, дөрес түгелме икән? Менә җавап сезгә. Син Аллаһка таяндың икән, Аллаһка ышандың икән, син тулысынча Аллаһка Таалага таянырга тиеш. Теге такфурун би бa'd al-kitab wa yakfurun bi ba'd. Теге yu'minun bi ba'd al-kitab wa yakfurun bi ba'd. Yani кайбер ышанып, кайбер ышанмаска ярамый. Әмма әйткәнемчә, халыкта, менә мәсәлән, шул сишәмбе көнне эш башларга ярамый, янда җума көнне идән җыярга ярамый. Алар инде килгәннәр, ләкин мәсәлән, ул шакта җавап безнең бер имам җавап кайтарганы бар. Әйе, җума көнне эшләргә ярамый, җума вакытында дип, теге җумгага килегез дип әйтте ул. Ягъни мәсәлән, синең намаз вакытына туры килә икән, син анда эшеңне калдырасың, эшеңне эшлисең. Намаз вакыты түгел икән, ул вакытта син төрле кәсеп кыла аласың, шулай бит. Монда бер нинди вакытка бәйле. Аллаһ Таала үзе әйтә бит инде: "Ва иза кудиятис салах." Әйе. Намаз тамамлангач. Фанташиру фил ард вабтагу мин фадлиллах. Җир буйлап таралыгыз, Аллаһның рәхмәтен эзләгез диде. Ягъни эшләгез дигән сүз. Әйе. Хәзер менә үземнең каршымдагы кайбер шундый харафатлар чыгып куйган кагазны алам да укып китәм. Анда бик күңеллеләре бар, әмма әйдәгез әле аларга dini яктан җавап кайтарырга тырышыйк. Мәсәлән, хәзер ни өчен икәнен әйтеп карыйм. Кайын агачын иг ягына утыртырга ярамый, гаиләгә кайгы китерә дигән. Йорт нигезенә үскән агачны кисәргә ярамый, гаилә таркала дигән. Минемчә, йорт нигезенә үскән агачны кисмәсәң, ул тиздән йортның фундаментын үзе бәрәчәк теге тамырлары белән. Әмма шулай да, мин берсендә туганнар белән кайтып барганда, питомникта шундый матур акчыршылар күрдем. Хәзер әйтәм, алам буларны, алып кайтам, утыртам менә бакча башына дигәнем. Нәрсә? Ул бит кайгы китерә диләр. Дин ягыннан караганда, киресенчә пәйгамбәребезнең хәдисенә таянсак, кыямәт көне иртәгә җитә дисәң дә, агач утыртырга кушылган. Булар инде каршы килә, димәк, монда нәрсә турында сүз бара? Менә бу харафатлар. Беренчедән, агач әгәр дә кешенең беренче мөмкин шул ук әйтмешли, йортны җимерү бар. Нигезне җимерәчәк. Әйе, яки кешенең гомеренә теге яу булырга мөмкин. Теге ул вакытта агачны кесү дөрес. Ул агач, ул бер мәхлук, һәм ул синең карамакта. Ул сарык белән кәҗә кебек инде. Менә Аллаһ Таала сиңа аны биргән, теләсәң эшлә, ләкин хәләл юл белән. Агачны кисергә кирәк шул вакытта, кайчан ул аның файдасы калмаган. Ул кырган, аның файдасы юк. Тамам. Ул агачтан файда юк. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, зикр кылучы турында да шулай әйткән. Зикр кылучы кеше ди, ул коры агачлар янындагы бер яшел агач кебек диде. Менә бу яшел агачның файдасыз икәнен күрсәтә ул. Яшел агач янындагы булган коры агачларның файдасыз икәнен күрсәтә ул. Әгәр дә ул файдасыз икән, аны алып атырга гынахсы юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Таала Коръәндә нәрсә Ясин сүрәсен көн сайын укыйбыз. Әйдәгез искә төшергәл шул аятны. Аллази җа'ала лакум мин аш-шаҗар ал-ахдар наран ва иза антум минху туqidun. Аллаһ Таала шушы агачлардан сезгә нәрсә эшләде? Утын. Сез шуны утыннан нәрсә табасыз? Җылылык табасыз. Әйе. Менә шушы агачлар кырып беткәч инде кеше. Утынга җибәрә инде. Ул башта яшел була, аннары кырый, аннары син аны утынга җибәрәсең. Хәзер инде шулны кисергә ярамый дип утынсыз каласың шулай. Шуннан да әгәр дә мәсәлән, ул вакытларда бигрәк тә газ әллә нәрсәләр юк, шу утын белән генә яшәгәннәр бит инде. Шуңа күрә бу әйберләр теге нигезсез дип әйтер идем.
Бигрәктән нигезгә үскән агачны кисмәсәң, шуннан да берәр көнне исез калсаң инде, хurafatка ышанып, белмим инде. Аннары хурафат булыр, инде монда утыртырга ярамый дигән. Ул һәрбер шуңа күрә хурафат дип атала да ул. Менә шул берәр төрле эштән соң килеп чыккан әйбергә инде. Это всего лишь пример рушай әйтмешли. Киресенчә, агачларны күбрәк утырту ул кислородка без Әлбәттә, агачларны утырту ул сөннәт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзе безгә антурында әйтте, һәм инде Ибн Аббас аны әйткән иде. Ите кыямат икәнен белсәм дә барып утыртыр идем. Барыбер иләнер идем дип тә куйды. Шуңа күрә монда кешенең җир йөзендә садака җария калдыру мәсьәләсе. Мәсәлән, үзеннән соң нинди бер файда эш калсын. Менә бу агачның җимешләреннән кошлар, кешеләр, хайваннар ризык алсыннар, файда алсыннар дип кеше утырта икән, әлбәттә ул үлсә дә әҗер савабы барып торачак. Бу агач җимеш биргәнчә кадәр Бүтән кеше битендә бүтән кеше мәчет төзә алмый бит инде, бүтән кеше күпер төзә алмый, әмма агач утырту һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисе бар. Хайрыдга кылучы бала калдырса дигән. Бала да күп Аллаһ Тәала бүтән кешегә бирмәскә мөмкин. Ә менә агачны утыртала һәрберебездә. Шулай ук, мәсәлән, әгәр дә минем үй кырыенда гына елга икән, яки күл икән, ул әз булса да ярны ашап бара. Ул вакытта да агач утыртыра кушалар, ярны тотып торыр өчен. Хәзер мин агач утыртырга ярамый дип утыртмасаң булмый. Мин бер көнне тагын исез калам, чөнки ул елга әкренләп ашап килеп Үйеңә кереп килә инде. Икенче шундай кыска гына бер хурафат, кешегә сәгать бирергә ярамый, гомере кыскара дигән. Әле генә туганнар турында әйткән идек. Туганнарның белән туганлык җепләрен сакласаң гомер озыная дип, монда менә була дигән. Кешегә сәгать бирергә ярамый, гомер кыскара дигән. Кешегә нәрсә бирсәң дә, аның гомере язылган бит инде. Аллаһ Тәала Коръәндә теге ашыктан ашык әйтте. Иза җаа аҗалухум фала ястахирун саата ва ла ястaqdimun. Әҗәлегез җитсә, ул саңарып та килми, алдан да килми диде. Билгеләнгән вакыты бар аның. Син әллә сәгать киясеңме, әллә браслет киясеңме, әллә тагын нәрсәдер киясеңме, аннан тормый ул. Сәгать ул нигенә ул теге хәзинә кебек нәрсә инде ул теге үзенчә. Шул вакытта сәгатьне киресенчә бүләк итәргә кирәктер минемчә, чөнки мәсәлән, мин мөселманның 5 вакыт намазы бар. Ин якын теге җайланма вакыт карарга ул сәгать булачак. Телефон һәрберсендә. Телефон булсын, сәгать булсын, бар теге киресенчә намаз укырга булыша икән, нигә синдә сәгать булмасын? Әлбәттә. Син киресенчә сәгать бирергә бүләк итә аласың дигәндә. Бу чиракта белмим. Алга таба. Икле хатынга чәчен кисәргә ярамый, баланың гомерен кисә дигән. Менә бу сорауны, бу хурафат дип мин моны әле качан гына белдем. Бу сорауны бик күп тапкыр безнең Дин ва Мәгъишәт газетасының аккаунтына яздылар. Бик күп тапкырлар. Беләсезме ничек? Мин аны беренче тапкыр ишетәм. Мин хәзер инде бу сөйләшүдә мин аны бик күп бу сорауларга инде 100 тапкыр җавап бердем. Тагын бер тапкыр әйтергә мәҗбүр булам инде. Мәҗбүрмен. Беренчедән, чәчне кисү, кисмәү янәдән кайтырга кирәк шәригатьнең мизанына. Шәригать мизанында ничек ярый, ничек ярамый. Мәсәлән, шәригать мизанында хатын кызга чәчне җилкәдән дә өстенрәк кисәргә ярамый. Ул җилкәгә кадәр булса ярый, җилкәгә кадәр кисәргә була әле, аннан да өстәргә ярамый. Чөнки хатын кызның бизәге шул. Вакытны яратка охшый башлаганнан соң. Әлбәттә, беренчедән. Икенчедән инде хатын кыз шуның белән бизәлгән матур чәчләре белән. Һәм сөннәт буенча, шәригать буенча без беләбез. Чәчне җилкәдән дә өскә кисәргә кирәкми хатын кызга. Монда хурафатсыз да аңлашыла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тайган бит. Ир кешегә җилкәдән дә асарак ярамый төшерергә. Без беләбез теге анда рокерлар, әллә кемнәр, хәтта мөселман. Инде рокерлар булмаганнар да. Да, байкерлар. Мин хәтта беләм мөселман кешеләр арасында да мәчеткә кереп, менә монда чәч белән намаз укыган. Әгәр дә арттан карап торганда аерып тан бу хатын кызмы? Ул сакалы да бар. Борылып калгач куркып та китәсең. Метам кая кирип килдиң дип әйтәсе килә, теге хатын кыз дип уйлыйсың да, оказывается ир кеше булып чыга. Шуңа күрә ирләр хатын кызларга, хатын кызлар ирләргә охшарга тырышмаска кирәк. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям андый кешеләрне ләгънәт кылган дигән хадис бар. Менә шул.
менә бу чәч кисү турында гына сүз алып барганда, мәсәлән, әгәр дә хатын-кыз йөкле икән, бала бит инде әнидән инде бу элементларны ала, мәсәлән, тештән ул кальцийлар теш өчен, чәч өчен, бәлки аны чәченә тагын нәрсәдер ала. Бәлки ул шуннан чыккандыр ки, мәсәлән, чәче кыскарак булган саен хатын-кызның балага Аны ничек кенә формулировкасы булмасын. Әйе, менә бәлки шуннан чыккандыр. Әмма бу хакта дөрес түгел. Хакта дөрес түгел, әйе. Без әйтәм бит, бөтен хурафат булсын, башкасы булсын, нинди генә күңелгә ниндидер хисләр килмей. Ул хисләрне дә, ул фикерләрне дә, ул тойгыларны да, хурафатлары да бөтенесе дә шәригатьнең мизаны белән үлчәләнергә тиеш. Шәригатьтә бар икән, кабул итәбез, юк икән, юк. Менә шул. Һәм менә инсоңгысы хәзрәт монда язылгандан тоз түксәң, гаиләдә ызгыш чыга дигән. Монсын кичкенәдән ишеткәнем бар, һәм мин моңа хәтта ки үземчә нинди дә булса җавап та тапканым бар. Дин яктан караганда моңа бер төрле җавап бар. Гомумән ризыкка Пәйгамбәр саллаллаһу хөрмәт итәргә кушкан. Бигрәк тә туз кебек, ипи кебек, хәтта бер тик ипине дә калдырмаска, төшермәскә кушкан Пәйгамбәр саллаллаһу. Пәйгамбәр безнең теге. Әйе, ул беренчедән ризыкны киметүдә бер ни була ул, сәбәпче була. Ризыкка хөрмәт күрсәтмәү, аны исраф итү, бигрәк тә ипигә менә шушындай тузларга карата. Андый нәрсә бар динебездә, ләкин түксәң гаилә ызгыш килә, андый нәрсә юк. Бу киресенчә минемчә элеккеге заманда. Ну, анда инде теге балаларыбызның хәйләкәрлегедер. Бәлки. Чөнки тоз, ипи ул вакытта бик кадерле булган, бик аз булган Шулайдыр. Ул бит инде кими. Әлбәттә. Уйлап чыгарганнар инде төкмә бер нәрсә була анда. Анда ризыкның кимеүе бар, аның хадисләр белән дә, хадисләрдә дә аның турында сүзләр бар. Әлбәттә ызгыш чыга инде, акча булмагач, хатын берле башлый бит инде. Менә. Шуңа күрә инде монда ата-бабаларыбыз. Ләкин бу аны теге хурафат итеп карарга кирәкми, менә хөрмәт кирәк дип Пәйгамбәр саллаллаһу кушканга дип үтәргә тиешбез. Ышанып теге хурафат менә шулай була дип түгел. Хәзрәт, инде тагын беренчә генә шундый сорау калды. Булар инде менә бу хурафатлар әзрәк кенә дин белән бәйле дип әйтик. Диндәге хадисләргә бәйле дип әйтик. Мәсәлән, димез буенча су ашык калырга тиеш түгел, гомумән ризык ашык калырга тиеш түгел. Андай бер бармы? Ул бит ырым түгел. Бу бит әдәп беренчедән. Икенчедән без бит инде беләбез. Без бит ялгыз түгел галәмдә. Бар фәрештәләр галәме, бар җиннәр галәме. Беләбез, җиннәр алар араларында шайтаннар бик күп. Алар әлбәттә тию бар. Һәм менә Пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә бар, балаларыгызны акшам вакытыннан урамда калдырмагыз ялгызы. Чөнки безнең теге татар халкында аны әңгәр-мәңгәр вакыты диләр. Әйе, җиннәрнең һәм шайтаннарның таралган вакыты. Балаларыгызны ул вакытта акшам вакытында калдырмагыз, урамда өйгә кертегез ди. Ишекне ябыгыз, ишектән шайтан кыра алмый дигән. Ягъни акшамнан соң инде балалар урамда йөрергә тиеш түгел дип икән сүз бит инде бу. Бу ырым-шырым түгел, бу шәригать белән бу шәригатьтә нигезләнгән әйбер бу. Шуңа күрә менә бу Җиннәр бит алар шулай ук бар, без аны беләбез. Алар зарар китерүләре бар, аларның араларында да шулай ук мөэминнәре бар, мөэмин булмаганнары бар. Ләкин араларында шаятин минәл җин дигән шайтаннар араларында бик күп. Аның иң главный шайтаны беләбез инде кем икән? Иблис мәлгун ауз билләh. Менә шуңа күрә язып алган идем бер хурафат, су салынган савытны ашык калдырырга ярамый. Шайтан кыйрыгын тага дигән. Кыйрыгын тагам ул аны нәрсәсен тагам икән белеп булмый, ләкин барыбер ризык ул капланырга тиеш. Ул әдәп буенча да шулай дөрес. Аннары җиннәр дә ашый дигән ниләр бар бит инде, сүзләр бар бит инде динебездә. Шуңа күрә ризык ул ашаганда да бисмиллаһ дип нәрсәгә әйтәбез соң. Шайтан синең белән бергә ашамасын өчен. Булар хурафат түгел, булар диннең нигезендә булган нәрсә. Җиннәр алар шулай ук аларга иман китерү тиешбез. Алар бит инде теге параллель галәмдә яшәүчеләр. Алар безнең янда. Алар ерак китмәгән. Алар менә хәзер дә мәсәлән безне күрәләр, ишетәләр, беләләр, нәрсә сөйләгәнебезне тыңлыйлар. Тыңлагыз, иман китергез дип кенә әйтәм мин аларга. Әйе. Шуңа күрә җиннәр алар бар, аларга ышану шарт. Һәм алар белән бәйле булган хәлләр, алар дөрес. Шулай ук, мәсәлән, кояш баеганчы сөт алып чыгара тырышалар күршеләрдән, мәсәлән, авылларда инде бар, бәлки ишкәнез бардыр. Сөт алып чыгара өлгермәсәң, кояш баеганчы күрше сөт бирми.
Все, иртәгә керерсең. Хәзер инде акшамнансың. Ул аны акшам икән дә белмим. Аны кояш баегач дип торам. Менә Бу biraz арттырып җибәрү дип Арттырып уйлыйм. җибәрү, Чөнки монда балалар турында сүз генә бара. Чөнки балалар алар зәгыйф, алар теге әле дуга укымыйлар, намаз укымыйлар, аларны без ничектер сакларга тиеш. Менә шушы хадисләргә таянып. Менә ва ма атакумур расул фахузу. Пәйгамбер Аллаһ Тәгалә сәди, нәрсә белән пәйгамбер сезгә килде, шуны алыгыз. Ва ма нахакум анху фантаху. Нәрсә ул сезне тыйды, нәрсәдән тыйды, аннан ерак булыгыз диде. Менә шу кысалардан чыкмасак, ялгышмабыз иншалла. Иншалла. Менә мин инде программаның башында ук, подкастның башында ук әйтеп киткән идем. Көнем уңышлы булсын өчен, кара мәче юлны үткәнче, теге мин чыктым дип анда буш чиләкле апа чырады, юлым уңмады. Менә булар бөтенесе дә инде без хурафат дип атыйбыз һәм аларга берсендә ышанмыйбыз. Юк. Әйе. Әмма аларга ышанган кешегә нәрсә яный? Мәсәлән, ул үзен диндә дип уйлый. Бу күрәзәчләр белән дә бәйле бит инде бу. Күрәзәчләргә дә килеп хурафатларны гына алыйк. Шул мәсәлән, кара мәче үтеп китте, мин юлны чыкмыйм, көнем уңышсыз үтә дип әйтә. Бу кеше шуңа чын күңеллән ышана, яки менә каршыма күршәндә буш чиләк белән чырады, хатын-кыз бигрәк тә, мин моңа ышанам, минем көнем уңышсыз үтә, менә бу кешегә нәрсә яный? Безгә тапшыруның башында ук әйтте бит инде. Ләйсә минна ман татайяр. Ягъни кем бездән түгел, кем шуңа әйбергә ышана дигән. Аннан соң бит инде ул күферлеккә илтергә мөмкин. Ягъни кеше тулысынча Аллаһ Тәгаләгә карата ышану бетергә мөмкин. Ширккә табага бара. Үзегез әйтеп киттегез күрәзәчләр турында, аларга дагы кагылып китмичә алмас азгына. Күрәзәчләргә ышану бу ширкта бу Араб телендә күрәзәчләрне кем дип әйтәләр? Каһин ау аррафан. من آتى كاهنا أو عرافا أو ساحرا حديث كم سيخر شغا كورزا شغا نندر بر حتى خرافات شغا ألا نسدر أيتمنر بلن بيلي بلغن شنو ياندا كيسا فسأله عن شيء بر أي بر سرصادي فلا تقبل صلاته 40 يوما سراغنا بيرده Әле җавап та алмады. Җавап та алмады. Аның намазы 40 көн буе кабул булмый. Һәм хадис, икенче бер хадистә бар. Фасаддақаху, әгәр дә ышанса аның җавабына. Фақад кафара бима унзила аля Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ул пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга ингән һәр нәрсәгә күфрлек китергән була. Куркыныч. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сихерчеләр турында да, күрсәтүчеләр турында да Коръәндә безгә Бакара сүрәсендә бик күп килә ул. 102-нче аят бигрәк тә. Һәм алар шәригать буенча алар Аллаһ каршында ләгънәт кылынган кешеләр. Һәм алар шайтаннарның кемнәре? Хезмәтчеләре. Алар шайтанның нәрсә әйтә шуны тыңлыйлар. Һәм иң гаҗәбе нәрсә? Алар бер-берсе белән ярышалар икән. Күрәзәчеләр һәм сихерчеләр. Теге русча әйтмәшләр, выслуживается перед шайтаном. Тагын да өстенрәк булам дип, шайтан янында хезмәтне ничәтәләр арттыралар. Бу инде иблис каршында үзләренең артларын арттырган. Әлбәттә. Аларның дәрәҗәләре, ләкин нишләтеп алар аны эшлиләр? Менә бу сорау. Аларга җиннәр күбрәк хезмәт итер өчен, аларга иң теге туз козыр бирсеннәр өчен, теге авылларында, шәһәрләрендә иң көчле сихерче булыр өчен нәрсә эшлиләр алар? Что они такого делают, русча әйтмәшләйме? Нәрсә эшлиләр алар шул кадәр? Алар җәмәгать иң кабахат гамәлләр эшлиләр. Шайтан аларга нәрсә әйтә? Телисең икән, минем иң яхшы сихерче булуымны. Менә эшләргә тиешсең. Ул бөтенләй бергә бара. Әйтә икән шайтан, Коръәнне алып бәдрәфкә ташла дип ташлый ул аны. Алла сакласын, бар андыйлар. Әйтә икән, әниң белән гынах кыл дип, анысын да эшли ала ул. Алар акылга сыймаслык гынахлар эшлиләр. Бу әле бу күрәзәчләр үзләре генә. Күрәзәче белән сихерче дип әйтә. Ни өчен? Чөнки алар менә русча әйтмәштә выслужиться хотят. Һәм инде иң яхшы сихерчеләр булуын телиләр. Ә без мусульман дип саныйбыз үзебезне. Аллаһ Тәгалә каршында ихласлы буласы без килә дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә дугаларыбызны кабул итүен телибез. Намазларыбызны кабул итүен телибез. Намаз вакытында ихласлы укыйсы килә инде дип әйтәбез.
Biz нәрсә эшләрик соң? Алар бик шуны кадәр күп хезмәт куялар, шундый сихерче дәрәҗәсенә җитә. Ә без Аллаһ Тәгаләнең якын бәндәләре булуын теләп, нәрсә эшлибез соң? Тәһарәт алырга читенсенәбез. Әлбәттә, намазның дөрес булуына тәһарәт кирәк. Но нинди намаз була ул синең? Харам ашыйсыңмы, юкмы? Син харам ризыкны сайлаган вакытта да син ризыкны җинтекләп сайларга тиеш. Бик җитди булырга тиеш ризык мәсьәләсендә. 1000 сум садака биргәнче 1 сум халал ризык аша диләр. Менә шул. Менә халал ризык ягыннан карарга кирәк. Кеше рәнҗитү, рәнҗитмәү, Аллаһ Тәгаләгә күбрәк зикр кылу, мәсәлән, зикрне Аллаһ Тәгалә күп кылыгыз дип әйтә. Намазда күп укыгыз дими, закатны күп бирегез дими. Мине ешрак искә алыгыз. Мине искә ишрак алыгыз, зикр кылыгыз күп ди. Менә без күп зарланабыз, менә тегесе җитми, монысы җитми. Аннан соң шул рухи яктан да нишәп минем намазым ихласлы түгел, нишәп мин шундый проблемаларым бар. Шушы проблемаларга кире кайта башлайсың икән, тырышлык җитми дигән сүз. То есть без зикрне кылмыйбыз, без Коръанны көн сайын укымыйбыз. Без нәфил намазлары укымыйбыз. Без кичләрен тәһаҗҗүдкә тормыйбыз. Иртәнге намазында җыклап калабыз. Аннан соң без хатим менә телибез, иманның моны зур а'ла дәрәҗәт, бик дәрәҗәдә булуын. Без мәчеткә киләбез, теге геройлар сыман, шундый без мөэминнәр, без анда. Амында чынлыкта бер нинди хушук та юк, ихласлык та юк. Бәлки шуңадыр да Гали радиода әйткән сүз бар, ялгышмасам ул әйткән, үзеңнең Аллаһ Тәгалә каршында нинди дәрәҗәдә булганын беләсең килсә, өзеңнең күңелеңдә Аллаһ Тәгаләнең нинди урында торганын кара дигән. Аннан соң бит инде без уйлыйбыз, менә мин ихласлы, кай вакытта намаз шундый ихласлы була, кай вакытта андый булмый, ничә балай микән. Менә бу тип кенә ихласлы булмый шул. Аллаһ Тәгалә Коръанда әйтә бит: "Атамурун ан-наса бил-бирри ва тансауна анфусакум ва антум татлуна ал-китаб. Афала тaqilun?" Сез бит көн сайын китап укыйсыз ди. Кешеләргә өйрәтәсез, ә үзегез онытасыз ди. Без еш кына кешеләрне шулай үгетлибез, чакырабыз, үз үстебездән эшләргә онытабыз. Бер хадисны укыдым күптән түгел, нәкъ шушы аят белән бәйле ул. Аллаһ Тәгаләнең юлына изгелеккә чакыручы кеше ул бер светильник, ничек була ул татарча? Яктырткыч дип әйтә. Яктырткыч кебек. Ул теге мисбах диләр инде аны. Шушы яктырткыч аның уты сүнә. Әкрен генә. Шулай кешегә яктыртып. Әгәр дә ул аны нишләмәсә, хаманда тулландырып тормаса, камилә. Теге керосин лампа шикеллек, керосин салып тормаса, истәп тормаса, ул узак шидей алмый. Мәсәлән, пычак дигән әйбер бар. Пычакны алып син кешеләргә ипи таратасың, итләр кисәсең, кешегә файда бирәсең. То есть пычак бик күп файда бирә. Шулай бит. Ләкин ул пычакның теге ничек куллануга карап инде. Күп кулланганнан үткенлеге нишли загыйфләнә. Ул вакытта пычакның файдасы буламы? Юк. Шуңа күрә пычакта үзен нишләргә тиеш, үткенләргә тиеш. Киләчәктә дә эшен дәвам итер өчен. Менә монда да шулай. Игелеккә чакыручы, дин белән бәйле хәзрәтләр, кешеләр, имамнар, галимнәр, мугаллимнәр, кем менә шушы бәйле дәгъват белән, хәерлегә чакыру белән, нашарлыктан тыю белән, хәтта шул эшкәрүчеләр, алар бөтенесе дә көн сайын диярлек, менә Аллаһ Тәгалә үзе әйтә бит инде. Инна санулqi алейка каулан сакила. Без сиңа авыр сүз бирдек. Шуның өчен нәрсә кирәк? Кумил лейла илля калила. Төннәрне укып намаз укы ди. Нәрсәгә соң ул? Менә шушы авырлыкны күтәреп алып барыр өчен. Каул шул кадәр авыр сүз ки, ул бүтән тауларны җимерергә мөмкин ди Аллаһ Тәгалә Коръанда. Ләкин кеше бу авырлыкны алды һәм җиңел булачак дип уйлый. Җиңел булмый, әгәр дә син тәһаҗҗүдеңне, теге нәфил намазларыңны, зикрләреңне арттырмасаң, көн сайын булса да бераз Коръан укымасаң, Фалак Нас сүрәләрен укымасаң булмый ул.
Шуңа күрә кеше тырышырга тиеш. Гомумән, әгәр дә кеше үзенең менә эчендәге булган әйберләрен актарып чыгармаса, ул нәрсәгә ышана, нәрсәгә ышанмый. Мәсәлән, шул хурафатларга ышанамы ул, юкмы? Хәдисләр буенча яшимы ул? Үзен камилләштерергә тырышамы ул? Менә буларны анализлап бармаса, кеше берәр көнне әкренләп Әлбәттә, сүнә. Ул бөтен профессиядә дә шулай. Любой профессияне алыгыз, әгәр дә кеше һаман стройкада эшләп, үзенең карамаса, аңа җылынып таларга кирәк, чәй эчеп таларга кирәк, ял итеп таларга кирәк, бәлки медосмотрда узарга кирәк. Монда да шулай. Машинага да техосмотр кирәк. Кешегә дә техосмотр кирәк. Һәрвакыт. Менә шул. Менә сез әйткән идегез, менә акшамнан соң балаларны калдырмаска урамда дип инде, киресенчә өйгә керергә, ишек бикләп куярга. Кемдер ишекне бикләгәндә агуз билләх әйтә дә, шул җитә бер караганда. Әмма кемдер өйгә кергәндә күрәсез дөрес. Я атдагы сытыра, я кемдер алга таба китә, алга да китә. Умман, я шыршы, я нарат, я артыш агач ботакларын кисеп, шуларны куялар өскә. Моның нигезе бармы? Бу безнең нәрсә дип әйтәм, тәмәим, ничектә аңлатырга инде аны. Амулетлар дип атала инде. Талисман, амулет, булар бездә тыелган. Ләкин бити ул бездә тыелмаган. Бу бити турында сүз бармы? Менә шул именно өстәге атдагасы турында. Бу талисманнар инде. Алар ярамый. Оберег. Ярамый. Аларга без ышанырга тиеш түгел. Таш үз үзенә саклый алмый. Монда бит инде пытлар белән дә бәйләргә була аларны. Элек бит инде пытларга табынучылар шулай керткәннәр бит инде алар саклый дип. Бу да шуның кебек бит инде. Атдагасы саклый. Ничек саклый, башыңа төшеп китсә үләсең ишин син. Менә кичкенә генә балаларга ни куялар? Күз рәсеме куялар. Юк, безгә кирәк именно Коръан аятлары, бити теге кожа içində. Менә ансын да сорамакчым, кожа içində кичкенә генә Коръан аятлары. Кожа içində ярый. Фалак мәс сүрәләрен аятел кесени язып куярга була. Бу сахабаларда ул булган, алар язалар иде шулай. Ул дине безгә каршы килмәй. Ягъни бердән бер менә бу чиракта саклыйсы килгән бер булса, менә шуны алып куя алсагыз була, әмма менә инде саклый Аллаһ Тәгалә. Бити дә түгел, башкасы да түгел. Ләкин бу бити бу җиннәрнең һәм шайтаннарның сиңа килмәвенә бер сәбәпче генә. Аның белән әлбәттә тырышырга тиеш кеше мунчаларга нигә кермәскә. Ләкин мунча, бәдрәф. Ләкин кожа içində булса, әле кергә ярый диләр. Ләкин бары бер хөрмәт йөзеннән калдырсаң, әмма шул вакытта чын күңелдән менә именно шушы сүрә мине саклый дип әйтергә һич ярамый. Сүрә ул Аллаһ сүзе. Аллаһ сүзе бит. Аллаһ Тәгалә сүзе һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзе нигезендә бу миңа бәрәкәт китерәчәк, бу миңа Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен бирәчәк дип. Коръан ул бит инде рәхмәт. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бит инде ул. Һәм сүзе. Һәм ул беләбез, җиннәр һәм шайтаннар Коръанның аятларын укыгач качалар. Һәм алар янында булса, тагын да әйбәт. Ләкин әгәр дә кеше үзе укыса, үзе укый белсә хәерлерәк. Менә беләбез, безнең ата-бабаларыбыз элек эшкереп безгә бүтиләр ясап, теге менә мондай әле ул эш пишмак иде. Шушында аятел кесине, фалак нәрсәләрен төреп безгә бирәләр иде аны. Ул шуннан да аның файдасы бар, юк түгел. Ләкин кеше аның белән генә шикләнергә тиеш түгел, ул үзе укый белергә тиеш. Элек бит аны сахабалар йөрттеләр үзләре белән, әмма ләкин аларны алып укыйлар иде. Безгә дә аны үзебезгә укырга өйрәнергә кирәк. Ягъни Коръан ул теге талисман булырга тиеш түгел. Коръан ул беренче шаратта гыйлем, шушы гамәл булырга тиеш. Аның белән гамәл кылу кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръанның иң төп максатын үзе әйтә бит инде. Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиядаббару аятih. Ягъни без Коръанны сиңа индердек, мубарак китап ди Аллаһ Тәгалә. Ни өчен? Аның укып фикерләсеннәр өчен ди. Того, чтобы размышляли. وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ һәм акыл ияләре өчен монда күп зикрләр бар ди. Ягъни искә төшерүче, мәсәлән, шул законнар булсын, шәригать законнары, кыссалар, тарих һәм башкалар. Умман Коръанга һәр яклап килергә кирәк. Теге тормышның һәр ягыннан. Әлбәттә. Яшәү ягы булсын, анда мөгамәлә булсын, гыйбадәт булсын, шул сату алу булсын. Ма фарратна фил китаби мин шәй. Без бу Коръанда бер нәрсәне дә ышкындырмадык ди. Ничего не упустили. Ягъни бөтен сорауларга да җавап бар. Берсе килгәндә әйткән, я бер галимгә Коръанда бөтен сорауларга җавап бар дип әйтәсез. Ипине ничек пешерергә язылганмы анда ди.
Әйе, Фас'алу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун dedi. Sıra sen spesialistten uzun bilmesen деген. Анда Аллах Таала битинде ипин ишик пиширген экен язмай битинде. Специализациясын берген, тахассус, кимдир хусусий рәвештә өйрәнгән ипине пиширге. Аннан барып сорыйсың. Кем физиканы белә, физикка барасың. Сиңа кирәк икән медицинага, врачка барасың. Монысын инде Аллах Таала айрым бер төркем халыкка өйрәткән гыйлем биргән. Менә Менделеев ничек Менделеевны чыгарган, төшендә күргән, кем өйрәткән? Аллах Таала өйрәткән. Ләкин Коръәндә бөтен андай ничкәлектер язылмаган. Анда үзенә күрә бер өндәү бар. Бар икән, кемнән барып сорарга, нәрсә эшләргә, нинди хәлдә ничек юлны табарга, менә юнәлеш кенә күрсәтелгән. Син аны табарга тиеш. Үзең барырга тиеш. Менә шулай да кемнәрдер менә бу ат тагаларын, тагын нәрсәне шул шайтаннан саклану өчен куя бит инде. Димәк, алар шайтаннарга ышаналар. Алла инде бу бер прогресс дип әйтик инде. Шул кешеләргә бер киңәш, чыннан да шайтаннардан ничек сакланып була? Мәсәлән, иртә кич ниндидер теге саклана торган дугалар, сүрәләр укырга буладыр бәлки. Менә мин әлегә әйтеп киттем. Фалак-Нас сүрәсен даими рәвештә укырга кирәк. Иртә белән 7 тапкыр укыгыз, кич белән 7 тапкыр йоклар алтыннан укыгыз. Кайбер галимнәр аны 100 тапкыр укырга куша, чөнки кешенең халатына карап, нинди дәрәҗәдә аның хәле. Кемдер аның дәрәҗәдә, кемдер порча диләр инде, сихыры бар яки аның күзе бар яки аның берәр шундыйрак теге авыр хәле дип әйтергә кирәк. Аңа инде дәвалану йөзеннән 100 тапкыр укырсаң хәерлерәк. Иртә белән һәм кич белән. Ихлас, Фалак-Нас сүрәләре. Әлбәттә ул авыр башта, аннары җиңеләя. Аннан соң Адәткә керә. Аятел Кирси. Беләбез, Аятел Кирси укыган җирдән шайтан кача. Бакара сүрәсе. Шулай ук. Менә хадис бар, кемдә кем игендә Бакара сүрәсен укый, 3 көн буе якын килми дигән. من قرأها فلا تدخل الشيطان 3 ليال من قرأها ليلا. Yani kim tünne okuyt 3 tün, kim gündüz okuyt 3 gün degen. Bütün kişide Kur'an'ı әле гарәпчә укый белмәскә мөмкин. Бу очракта Тыңларга мөмкин. Әйе, бу очракта аудиозапислар тыңларга мөмкин. Әлбәттә, хәзер бит инде ул проблема түгел. Лампалар да бар, телефон бар, менә телевизор бар. Бу җирдә Кыямәт көнендә гозур булмаячак инде хәзер. Минем вакытым булмады, хәлем булмады. Йоклы алдыннан булса да кушып укый алайым. Оман хәзерге технологиялар бик күп нәрсәгә ярдәм итә. Хәзер теге кояшка карап билгеле. Кызганычка каршы юк, сәгатьне карыйсың име. Кызганыч, ләкин технология алга бару белән кешеләрнең ничектер теге ахмаклыгы арта дип әйтимме соң? Шуларга бату сәбәплеме? Әйе, чөнки китап укымый кеше хәзер. Кызганыч. Элек бит инде китап уку ул бит ни иде, бер ләззәт иде дип әйтимме. Менә яңа храфат, кемдә кем күбрәк яңа технологияларга чума, ахмаклык дип. Юк, алай дип әйтмик инде. Чөнки менә бер әле генә мисал китердем әле генә, мәсәлән, пычак турында. Пычак белән ипи кисергә дә була, кешедә үтергә була. Шулай ук интернетта сиңа ул файда да китергә мөмкин. Кая үзең керәсең инде? Мен шунда. Бар үзең сөйләсең инде. Әлбәттә. Стаканга су салып Син интернетка кереп Коръан укый аласың. Интернетка кереп файдалы әдәбият укый аласың. Интернетка кереп үзеңә файдалы мәгълүмат ала аласың. Анда кереп шул вакытта кирәксез сайтларга кереп, харам сайтларга кереп, кирәкмәгән әйберләр өйрәнеп, гомумән шәкелеккә өйрәнергә була. Һәм әле хәтта ки бик начар әйберләр карамаса да, шундый нейтраль әйберләр караса да, вакыт әрәм итү дигәне бер дә бар. Әйе. Бушка вакыт әрәм итү. Кай вакытта әйтәм бит инде, теге телефонга керәсең дә, булай гына теге Google-га керәсеңме, башкасына керәсеңме, такси излисеңме, барыбер бер харам әйбер кирип чыга инде анда. Өндәү бар анда андый нәрсәгә. Шайтан анда да утыра. Вот. Шуңа күрә менә кемнең бар хадисләр, Коръан, китабы, приложениялар бар бит, Коръан, хадисләр. Шуннан алып, күбрәк шуннан өйрәнсә яхшы инде. Чөнки хәзер китапны тотып йөрисе юк, монда бөтен әйбер. Шунысы уңай. Файдаланыгыз, аның файдалы ягын күрә белегез дип әйтәсе килә инде.
Таякның ике башы бар булган кебек, бөтен әйберендә бар файдалы ягы бар, зыянлы ягы дигәндәй, һәрбер әйберне үлчәп файдаланырга кирәк. Әмма менә сез инде хәзер әйткәнеңчә, хurafaтларга ышанган кеше алар менә күферлеккә якын дип әйттегез, ширккә китәргә мөмкин дип. Әйдәгез, Алла бирсә, алдагы подкастларда сезнең белән бәлки менә шушы ширк турында, аңа нәрсә китерә турында сөйләшеп китерез. Бүгенге очрашу өчен бик зур рәхмәт. Безнең белән бүген кунакта Тимергали хәзрәт юлдаш булды. Очрашуга килгәнегез өчен сезгә Аллаһтан рәхмәт булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһның рәхмәтендә булыгыз, исән-сау эшләгез. Соңгы очрашу булмасын инде. Амин. Киләчәктә шулай матур бергә булып, бердәм булыйк, аерым торык дигәндәй. Амин. Шулай булсын. Хәерле сәгатьтә. Ассаламу алейкум. Алейкум сәлам.